Всем привет, бараза салям. Все-таки мен яздырга булдым әлеге видеоны, чөнки ул ВКонтакте группасына кирсәң, анда комментарийлардан шартлап үлерлек. Үземне кеше буларак сизми башладым, нендер хайван, канаты сынган күбәләк, анда карга бетергәннәр аш. Мен әлеге видео буенча әйтәм, сүз барыла әлеге видео буенча. Бұл видео концерт біткәш кешеләр үзләре сорадылар сикерегә аларга. Ну, шулай эшләр инде. Кайбер шыракта. Мин юк дип торсам дагын, барыбер давай дип. Ну, кеше шундый. Ачык йөзле, киң күңелле кешеләр. Тамаша шундый. Шуңа күрә миңа пычрак сүзләр атмагыз ин карашым. Рамазан айлары сезгә исәнлек телим. Biz buna Башкортстан буенча хәзер гастрольләрдә. Бүген кузгалдык Бакалыга, иртәгә Чокмагышта Алла бирсәм. Һәм дальше башка шәһәрләр, районнар, концертларда күрешербез Алла бирсәм. Кемнәр нәшәр комментарий яза инде, үзегезнең фикерләрегезне, үзегезнең шигездә калдырыгыз. Яңадан бер тапкыр әйтәм. Бу аклану түгел, бары тик нәрсә дип әйтәсем килә. Sizden андый сүзләр ишетүе әзрәк кыенрак. Мен сезнең барыгызны барыбер яратам. Просто ул ВКонтакте группада мине аңлап бетермәүчеләр күбрәк дип аңлыйм хәзер. Чөнки олы яшьтәге апалар да бар. В общем, давайте жить дружно. Кубахала!